да кып-кышкына телефоннар, шунды да кып-кышкына тәнәфесләр, ом законнары безгә кагылмыйлар. Мондый ботинкада тездән тингезләр, әйдә уйлама барда яхшы булыр, якын алма күңелеңә кайгырма, текә булыр барсы да кабатланыр. Ул да сине касаться итә, ул да мине касаться итә, барысы башланып китә, башланып китә. Ул да сине касаться итә, ул да мине касаться итә, барысы башланып китә, башланып китә. Нинди фикерләр һәм нинди сюжетлар, тагын бераз һәм тоелар йолдызлар, кесәдә жылыдан эри конфетлар, бер дә җитди түгел безнең бу уйлар. Әйдә уйлама, барда яхшы булыр, якын алма, күңелеңә кайгырма, текә булыр барса да кабатланыр. Ул да сине касаться итә, ул да мине касаться итә, барысы башланып китә, башланып китә.